Senin de көптәннән йылдыз булган кеше, әлеге йылдыз юлыннан атлап барасың. Килми микән шундый теге уй фикерләр, минем бүтән популяр буласым килми, булды җитте минем артист буласым килми. Юк инде андай бер сайлаган эшеңнән, яраткан эшеңнән тәм табып, рәхәтләнеп эшләгәннән чигендә килми. Алары килми булгач бит инде димәк минем сәхнәгә дә чыгасы килми, минем андый әйберләр, андый уйлар менә булганы да юк, булмасын да, әлбәттә арылу бар, ул бездә генә түгел. Ул һәрбер кешенең һөнәр эш бит инде. Таксистның да үз эше, сварщикның да үз эше, трактористның да, идән юучының да, һәрберсенең дә үз эше, артистның да үз эше. Ул барыбер күпмедер теге узаккарак китсә, арыла, шуңа күрә ял дигән әйбер бар. Менә шуңа күрә ялларны ял иткәннән соң янәдән яңа көч, рәхәтләнеп эшлисе килә. Шул тамашачылар җылы энергияләрен алар да безгә бирә, канатланып кайтасың.